Бу кадрларда бер атнайлык Казан урамында булган хәл. Кичкенә эткә зурсы ташланган. Бәхеткә аларны аралый алалар. Этне башта бер ир куа, бу күренешне видеорегистраторына яздырган машина хуҗасы да аңа булыша. Менә ул кичкенә эте белән урам буйлап атлап барган гаиләгә Сукбай Макмай һөҗүм иткән урын бу Казанның Киров районындагы Иовлев урамы. Бу хәлгә инде бер атна вакыт узды, әмма без нәрсә күрәбез? Әлеге агрессия күрсәткән эт әлегә кадәр шушында, әнә юл аркылыгына ята. Һәм алай гына да түгел, аның биркысы да юк. Социаль шелтердәге әлеге видео астында халык хәлне шәрехли. Мин бу юлдан көн сайын спорт залына йөрим. Этләрне берничә тапкыр очратканым булды. Хәзер үзем белән махсус баллон йөртә башладым. Кызыл Какшай урамының 75-нче А йорты ишек алдында 5 эт яши, 2 атнайлык хуҗаларына һөҗүм иткән иделәр. Хәзер ишек алдында чабып йөриләр. Без дә Кызыл Какшай урамындагы ул йорт янына бардык. Чыннан да ишек алдында этләр күп. Алар янәшәдәге җәмәгать туклану урынына еләшкән булса кирәк. Монысы Казанның Можайский урамы. Февраль башында халык контроле порталына Сукбай этләрдән зарланып, биредә яшәүчеләрдән дә берничә гариза килгән. Әйтик, Юлия исемле кеше үзенә этләр өере ташлануы һәм тешләве турында яза. Бу урынга баргач, без дә йортлар тирәсендә йөргән этләрне күрдек. Биркалары юк. Халык та алардан куркуы турында әйтә. Страшно очень, вот в школу ребенка провожать. Бик куркыныч, баланы мәктәпкә озатканда гел 5-6 эт йөри. Мәйданчыкта балалар уйнаган вакыттар алар шунда. Өрәләр, куркыныч, этләр күп монда. Мин ул этләрне күргәлим, куркам дип тә әйтә алмыйм, тик барыбер ниндидер борчу тудыралар инде. Үзләре тыныч та кебек, тик күп булулары шикләндерә. А вот здесь за дом какой-то... Менә бу йорт артында гына бер оешма бар. Анда этләр көне-төне өрә. Бер туктаусыз улыйлар да. Казанның Полевая урамы. Биредә дә урам тулы эт. Уннан артык тимындагы кешеләр. Инде дистә еллап шушында яшәүләрен әйтәләр. Кайсының биркысы бар, икенчеләренең юк. Алар урам итләре. Ну, безгә тимиләр. Ну, кешеләрне куркыталар инде. Кешеләр, наверное, обращаться иткәннәр, килгәннәр дә отлавливать иткәннәр. Ну, бөтенсен не отловишь, качалар. Как будто белеп торалар килгән. Көннәр җылытканда этләр айруча усаллана дип белгечләр. Казандагы Сукбайларның һәр өере турында җаваплы оешма хезмәткәрләре хәбәрдар булып чыкты. Урамдагы биркысыз усал этләр һәр очракта да Сукбай булмаска мөмкин диләр. Бистәләрдә аларның 80% йорт хайваннары дип белгечләр. Һәм бу этләрне ауларга хокуклары юк. Сукбай хуҗалык аерылу өчен аларга регистрация кирәк. Бүгенге көндә регистрацияны закон буенча эшләмәсәләр, без бу мәсьәләне беренче чишә алмыйбыз. Аны четко итеп әйттеләр инде. Бездә Россиядә пока регистрация булмаячак. Хайваннарга карата мөнәсәбәт турындагы федераль законда бу эш ирекле диелгән. Димәк, эте булган һәр кеше аны урамга үзен генә чыгарып җибәргән очракта моның өчен җавап бирмәскә дә мөмкин. Этләре теркәлмәгәч, хуҗасының кем икәнлеген ачыклау авыр. Ничек көрәшергә менә хәзер мондый хуҗалы этләргә каршы? Монда инде хуҗалар үзләре итәргә тиеш. Аңлап иттереп, бу мәсьәләне бергә чишәргә тиеш. Без бит инде бу проблемаларны үзебез тудырдык. Безнең балалар этләр сырап, без балабызга бу этне алып, аннары инде шул ярты елданмы, бер елданмы безнең вакытыбыз булмаячак, этләр урамга чыгып китә. Урамга чыгып китеп инде шул үзләренең бәйрәмнән соң инде иттереп Сукбай этләрен тудыралар. Быел Казанда Сукбай этләрне тоту һәм аларның баш санын арттырмау өчен 30 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге эш башкарма комитетның торак коммуналь хуҗалык комитеты җаваплылыгында. Быел этләрне аулау белән шөгыльләнүче Зооузек оешмасы бу эшкә тагын да җаваплырак карарга җыена. Язын Казан бистәләрендә яшәүче эт асраган кешеләр белән активрак эшләргә җыеналар. Соңгы 2 елда андыларның этләрен түләүсез стерильләштерәләр. 450 хуҗалы хайванга бу процедура ясалган инде. Быел әлеге эш дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.